Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Заманында Татарстанның халык артисты Вафира Гыйззәтуллинага бер концерттан соң аю баласы бүләк итәләр. Бөек җырчыбызга багышланган фильм турында актуаль әңгәмә сәхифәсендә. Казанда Каз өмәсе, башкаладагы матур бәйрәмнең ничек үтүе турында хәбәрчеләребез репортажында. Кәрим Тинчурин театрында кунак бүлмәсе ачканнар. Беренче кунак шагыйрә һәм популяр җырлар авторы Гөлүсә Шахбанның «Сиңа атап яздым» исемле китабы тәкъдим ителде. Тыңлагыз, Казан сөйле дигән сүзләр эфирда беренче тапкыр 1927 елның 7 ноябрендә яңгырый. Шул вакыттан бирле Татарстан радиосының һәр тапшыруы Казан сөйле дигән канатлы сүзләр белән башлана. Татарстан радиосы үзенең 95 еллыгын билгеләп үтте. 1927 елның 7 ноябрендә Казан сөйле дигән татар сүзе эфир киңлекләренә чыккан. Бүгендә әлеге сүзләр радионың тарихын, шул тарихта якты эз калдырган шәхесләрне искәртеп уза. Мин бәхетле кеше, менің янда сонда яхшы уңган кешеләр бар. Үзегез аңладыгыз, менде һәр берегез турында вакыт җитми сезнең яхшылыкны укып чыгарга. Бүгенге көннән 100 еллыкка хәзерләнә башлыйбыз. Матур кеше тыңлап туймаса ташлыктыр. Татарстан радиосының 95 еллык юбилейна багышланган тантанада радио хезмәткәрләрен Бөтен Россия дәүләт телерадиокомпаниясе генераль директоры урынбасары, төбәк департаменты җитәкчесе Рифат Сабитов котлады. В тяжелом 27 году, когда еще даже не было коллективизации, да, а уже тогда... Ул вакытта ук масса күләм мәгълүмат чаралары зур урын алып торган һәм радио үз эшен башлап җибәргән. Татарстан радиосы Бөтен Россия дәүләт телерадиокомпаниясе холдингына керүче масса күләм мәгълүмат чаралары рәтендә аерым бер урын алып тора. Һәрбер кешенең үз радиосын ошаган кешесе бар, яраткан кешесе бар, ул традицияны эзләгән кеше бар, алар өчен дә бу радио кирәк һәм ул сакланып калырга тиеш. Бөек кешеләр, бөек исемнәр, без аларның исемнәрен хәтерлибез һәм бүген эшләүчеләр дә сезнең һәр кайсыгыз олы, зур эш башкара. Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе җитәкчесе Рифкат Миңнеханов инде күп еллар Татарстан радиосы белән тыгыз элемтәдә эшләүләренә тукталды. Дәүләт автомобиль инспекциясында эшләгәндә радио, телевидение аркылы күбрәк эшне апарга кирәк. Шуның өчен без 90 еллардан бергә эшлибез. Радионың рухи ягын һәр даим шагыйрь язучылар, җырчылар, галимнәребез кайгырткан һәм бу эш бүген дә шулай дәвам итә. Тапшырулар Казанында кайнасак та, барыбер эфирдан тыңлаган чакта, гади тыңлаучы буларак горурланып, балачактагы хыял, монда эшләгән кешеләрне күрдек дип сөйләп яшибез. Татарстан радиосының көндәлек тапшырулар күләме 6 сәгатьне тәшкил итә. Бу филиаллар арасында иң зур күрсәткеч. Бүген эфирга 50-гә якын оригиналь тапшыру әзерләнә. Миңа иң кадерлесе ул җырым белән сәлам юлын тапшыруы. Бу тапшыруны без мөхтәрәм ветераннар хөрмәтенә, тыл сугыш ветераннары, хезмәт алдыңлары хөрмәтенә тапшырабыз. Һәм бу проектның авторы безнең җитәкчебез Тәүфик Камардинович Сәгитов үзе. Без әле совет заманы шикелле тыңлаучыларыбыздан хатлар да алабыз. Без төрле төбәкләрдән лаеклы кешеләр турында һәм шушы проектыбыз киләчәктә дә уңышлы дәвам итәр дип өметләнәбез. Татарстан радиосы үзенең тапшыруларын Бөтен Россия дәүләт радиосы дулкынларында алып бара. Тапшыруларда республикабыз тормышы, аның мәнфәгатьләре һәм проблемалары чагылыш таба. Журналистика факультетын укып тәмамлаганда белә идем үземнең кайда эшкә барасымны, ни теләгәнемне, нинди әйтер сүзем булганын. Шуңа күрә мин бирегә максатчан килдем һәм шушы гаилә мине бик җылы кабул итте. Татарстан Республикасы башкаласы Казан сөйли. Татарстан радиосының данлы тарихы буыннардан буынга дәвам итә. Алия Галиуллина, Илдар Галаудинов, Татарстан яңалыклары. Республикабызда ел сайын төрледән-төрле бәйгеләр, фестивальләр уңышлыгына оештырылып килә. Шундыйларның берсе безнең заман наше время фестивале. Быел ул 10-нчы тапкыр уздырылды. Фестивальнең бәйрәм мизгелләрен тагын бер кат карап үтик.
Біздің заман фестивалі был 10-ші тапқыр уздырылды. Фестивальның генераль продюсеры Дмитрий Туманов. И огромное отдельное спасибо великой культуре Республики Татарстан, великой татарской культуре, которая смогла сохранить. Татарстан Республикасының бейік татар мәдәниетіне зур рәхмәт. Ул башка мәдәниятләргә үрнәк күрсәтә. Сойлап алу турлары Әлмәттә, Түбанкамада һәм Казанда үтте. Ел сайын фестиваль предприятиеләрдә, машина төзелеше сәнәгате оешмаларында, мәгариф учреждениеләрендә эшләүче яшьләрне җыя. Мәсәлән, КамАЗ вокаль ансамбле әлеге чарада 10 ел рәттән катнаша инде. 2015 елда алар иң зур бүләк Гран-прига ия булганнар. Безнең төркем ул шундый профессиональ һәм югары дәрәҗәдә чыгышлар ясый. Бөтен егетләр дә, кызлар да җаваплы һәм бик алай авырлыклар килеп чыга дип әйтмим. Безнең заман фестиваленең катнашучылары үзара бер зур гаиләгә әверелгәннәр. Бер-берсе өчен җан аталар, ярдәм кулы сузалар. Әлеге фестиваль Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән ЮНЕСКО эшләре буенча Россия Федерациясы комиссиясе җитәкчелегендә уздырыла. Человек труда. Вот мы немножко начали понимать, что это самое главное для нашего государства. И эти люди, они не только на заводах, фабриках, на предприятиях трудятся, они такие же талантливые. Быел юл хәрәкәте иминлеге командасы Гран-при иясе булды. Ул Татарстан президенты кубогын, фестиваль спонсорларынан бүләкләр һәм 500 000 сумлык акча сертификаты алды. Ә Герой нашего времени махсус бүләген 300 000 сумлык кубок һәм акча сертификаты КамАЗ командасына тапшырылды. Моннан тыш аерым башкаручылар һәм иҗат коллективлары да бүләкләнде. Динә Нәҗметдинова, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Актаныш районында яшь юл хәрәкәте инспекторлары җәяүлеләрне юл аша дөрес чыгарга өйрәтте. Бу җәяүлеләрне кисәтү чарасы кысаларында оештырылган беренче рейд. Аның нәтиҗәләре турында киләсе язмада. Актаныш районында ЮХД отряды укучылары һәр җәяүлене туктатып, төсле китапчыклар өләшә. Җәяүлеләрне кисәтү чарасы кысаларында оештырылган бу беренче рейд. Максатлары җәяүлеләрнең игътибарын юл йөрү кагыйдәләренә юнәлтү. Без гимназияның яшьләр отряды, район күләм җәяүлеләр акциясында катнашырга чыктык. Без бу акцияда бик теләп катнашабыз. Юлда йөрү машина йөртүчеләрдән генә түгел, җәяүлеләрдән дә зур игътибар сорый. Шуңа күрә дә юл хәрәкәте куркынычсызлыгы идарәсе, район ЮХД бүлеге һәм мәктәпләр белән берлектә мондый чараларга аеруча игътибарлы. Аларда районда эшләп килгән ЮХД отрядлары бик теләп катнаша. Шушы акцияда катнашкан балаларга без аңлатмалыклар таратып, һәм инде иң мөһиме шушы киемнәрдәге яктылык кайтаргыч элементларны бүген таратабыз. Аларга юл кагыйдәләрен төгәл үтәргә һәм сак булырга өндибез инде. 2022 елның 9 айы эчендә республикада 331 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 11 баланың гомере өзелгән. 370 кеше төрле тән җәрәхәтләре алган. Җәяүлеләр юл хәрәкәтенә катнашучыларның иң якланмаган категориясе. Шуңа күрә өстәмә куркынычсызлык чаралары турында кайгыртырга кирәк. Актаныш районы буенча ЮХД идарәсе җәяүлеләргә һәм дә автомобиль йөртүчеләргә игътибарлырак булырга чакырып кала. Акция кысаларында узган чарада укучылар җәяүлеләргә юл йөрү кагыйдәләрен кабат искә төшерде һәм барчасында юлларда игътибарлы булырга чакырды. Шулпан Амири, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Казан мэриясе татар телен өйрәнергә ярдәм итә торган видеороликлар күрсәтә башлый. Проект Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Роликлар казанлылар тормышындагы кызыклы хәлләргә багышлана. Аларда һәркем үзен таный ала. Авторлар аларны милли үзенчәлекләр, юмор хисен кушып әзерләгән. Яңа видеоролик кафе, сырхаухана, аэропорт, театр, билет кассасы хезмәткәрләре, шулай ук хезмәттәшләр, җитәкчеләр, дуслар, туганнар белән аралашу кебек темаларны үз эченә ала. Сөйләмдә киң кулланыла торган гыйбарәләргә багышланган 20 видеоролик Казан мэриясенең рәсми аккаунтларында һәм социаль челтәрләргә урнаштырыла.
Әміне Саба районында этнографик диктант яздылар. Быйыл ул Саба үзәк китапханәсендә үтте. Теманың дәвамы алдағы язмада. Кешеләрнең игътибарын Россия тарихына юнәлтү, күп милләтле илебездә яшәүче халыкларның гореф-гадәтләре белән таныштыру, халыкның этнографик белем дәрәҗәсен күтәрү максаты белән 2016 елдан зур этнографик диктант үткәрелә. Диктантны онлайн һәм офлайн форматларында язып була. Тәкъдим ителгән 30 сорауның 20-се бөтен регионнар эчендә бер төрле, ә унысы төгәл бер төбәкне күздә тотып әзерләнгән. Быел Саба үзәк китапханәсендә этнографик диктант офлайн форматта үтте. Ирак юлларга йөрүче Миңнефәрит абый Муталапов сәфәрдән арып кайттым гына әле дип тормаган, китапханәгә килгән. Россияны аркылыга буйга гизгән шофер этнографик диктантта да югалып калмам әле дип, яшьләр көнләшерлек оптимизм белән диктант биремнәрен үтәде. Шойда 55 мең километр жер йөреп кайттым. 2 тапкыр Якутиядә булдым, 2 тапкыр Владивостокта, Мурманскида, Архангельскида. Кызыгам ул далада мен әйтәм яшаган булса, далага киткән булыр инде, барыбер качебини каны бар инде бездә. Зур этнографик диктант халыкның этнографик белемен, илдә яшәүче халыклар турындагы мәгълүматларны бәяләргә мөмкинлек бирә. Этник ара мөнәсәбәтләрне камилләштерү мөһим урын алып торган фән буларак та этнографиягә игътибарны җәлеп итә. Һәр милләтнең үз гореф-гадәте, традициясе бит инде без алар белән танышып барабыз, китаплардан укып барабыз. Без ул милләтләрнең гореф-гадәтләрен белеп торырга тиеш инде. Эльза Ахмеджанова, Гөлшат Галиакберова, Разил Нигъмәтов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Эфирда яңалыклар программасы. Тапшыруыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Кунагыбыз нәфис сүз остасы Розалия Зәкиева. Әңгәмәне журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Кеше китә, җыры кала ди безнең халык. Шул калган җырлары яшәтә адәм буласын халык күңелендә. Саф чишмә челтерәвен хәтерләткән яңгыравык, моңлы тавышы белән тыңлаучысын әсир иткән Татарстанның халык артисты Гафира ханым Гыйззатуллина турында Туфан абыйның мондый юллары бар. Гыйззатуллиннарның берсен кояшка тең күргән Тукай. Кояш булгач айда булсын, кайда улай? Ул Гафира син бугай. Җырчының арабыздан китүенә дә 20 елдан артык вакыт үткән икән инде. Ләкин біз аның җырларын, үзенең ялкынлы чыгышларын хәтерлибез. Әледән-әле аларны хәтердә яңартып торабыз. Бүген дә без студиягә Гафира Гыйззатуллинаның хәтер сагында торучыларның берсен, сәхнәдәш дусты, танылган нәфис сүз остасы Розалия ханым Зәкиеваны чакырдык. Хәерле көн, Розалия ханым. Хәерле көн. Гафира ханым Гыйззатуллина хәтердә яшәтүнең сез аның бер чарасын тапкансыз. Шул турыда кысача гына сөйләп китсәгез иде. Бу безнең 19 елда үткән Казан кинофестивалендә, 15нче кинофестиваль иде ул. Шуңа без менә группа рәссам Руслан Ибраһимов, Зөләйха Камалова һәм безнең камера Вячеслав Кузьмин белән без кыска метражлы документаль фильм төшердек Вафирә. Аның идеясы теге проектның үземнеке иде инде. Менә шулай итеп тупланып без төннәрен Ривьерада, Русланның остаханәсендә, анда утлар да бөтен нәрсә килгән иде. Рәсемнәр, анда аның портретлар, анда тарихи студиясында бик матур гына төннәрен шунда яздык. Вафир апа, ни өчен гадәттә бәлки сорау туар, нигә Вафир апа? Үзәккә төшкән Вафир апа булганга, бик иртә киткән Вафир апа булганга. Мин аңа һәрвакыт сокланып туя алмыйчан карый идем. Мин таныш идем. Без бер йортта да яшәдек. Гастрольләрдә әйтмәс идем мин менә без анда икешәр ай гастрольләрдә йөрдек дип Вафир апа белән. Юк, аның үзенең алып баручылары бар иде. Шуңа күрә аның үзенең алып баручысы булмаганда ул мине ала иде. Шул икешәр атна шулай гастрольләргә чыга идек. Ул һәрвакыт үзе белән ияртеп йөри иде мине. Мин бит яшь теге бераз яла да идем. Теге бик ашыктан-ашык сөйләшергә дә хәзер булсам уңайсызлана идем, ояла идем, ниндидер сораулар бирергә име, ләкин аңа бит әле стоин чагында ук белә идем, мин аны сокланып, телевизордан былай тыңлап, кояш кебек. Фильмга шактый гына бик күп эпизодлар кермәде. Аның турында материаллар бик күп. Ул үзе дә язган газеталарда, журналларда бик күп. Менә шу фильмны әзерләр алдыннан мин
бөтен архивларны карап чыктым. Өендә дә булдым. Бар бик күп язмалар миңа аның белән эшләгән сәхнәдәшләр дә шактый сөйләделәр. Шундый кызыклы белән мин хәзер теге карыйм фильмны. Мәйтәм, нигә монысын сөйләмәдем икән, нигә моны кертмәдем микән фильмга, нигә бу турыда сөйләмәдем микән. Миңа сөйлиләр. Бер концертта аю баласы бүләк иткәннәр. Яратып концерттан соң. Кая куйсаң инде ул аю баласын. Ул тормышта бик шая иде, бик талантлы иде, харизма диләр. Менә анарда ул тулысынча бар иде. Менә шундый кеше име, ялтырап чыккан кояш шикелле. Иҗаты чәчәк аткан чорда, белүемчә, сәясәт белән шөгыльләнә башлый. Чөнки ул әйтә, мин үзем дәүләт ди. Һәм ул мин халкымнан башка үземне күз алдына китерә алмыйм ди. Аның чыгышларын әле без хәтерлибез, мәйданга чыккан вакытларын. Һәм шул вакытта әйтәләр аңа, җырчы җыр белән генә шөгыльләнергә тиеш. Җырчы фәкать җырларга гына тиеш, ул сәясәт белән шөгыльләнмәскә тиеш дип. Менә шуннан соң аны телевизордан да һәм радиодан да бирми башлыйлар. Менә бу ничек кичерде ул? Ул бик начар кичерде аны. Аның беренче чыгуы, әгәр дә сез күргән булсагыз, шул 7 елдан соң. Ул бик үзгәргән иде ул. Аның танымаслык иде ул. Менә анда йөрәк әрнәде аның өчен. Ул хәтеремдә булса, бер алманы 5-кә бүләйек дигән радиода тапшыруында чыкты. Син культура министры булырга тиеш. Менә син шундый дәрәҗәле, чөнки сәнгатьне, татар сәнгатен син бөтен нечкәлекләрен белә идең. Ләкин андыйларга бит ул җавабы аның әзер иде ул вакытта. Мин әле сәхнәдән җырлап туймадым дип. Ансы да бар. Җырларга да була, министр да булырга була. Берсе-берсенә кымаушауламый. Аның бик күп язмалары сакланган. Бик күп, мин бик рәхмәтлемен нигә Татарстан студиясына. Без аны фондта саклауына түгел, бүген без аны яңалыклар тапшыруыннан соң тамашачыларга тәкъдим итәчәкбез. Шуңа күрә бөтенесе турында сөйләп бетермибез. Бүген Вафира ханым турында сөйләгән сүзләребез аңа дуга булып барып ирешсә. Иншаллах. Бик зур рәхмәт хезмәтегез өчен. Алга таба да уңышлар насыйп булсын сезгә. Рәхмәт. Исәнлектә күрешик. Рәхмәт. Яңалыклар чыгарылышыннан соң хәерле көн Татарстан тапшыруында Розалия Зәкиевның Вафира Гыйззәтуллина турындагы документаль фильмын карый аласыз. Дәвам итәбез. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма театры яңа проект башлый. 6 ноябрь театрның туган көненә тамашачылар өчен кунак бүлмәсе ачты. Әлеге проект театрга балалы гаиләләрне, яшьләрне җәлеп итү максатыннан оештырыла. Кунак бүлмәсендә журналист Ләлә Зәйнуллина. Кунак бүлмәсендә тамашачылар ял итә, чәй эчә, тәм-томнардан авыз итә ала. Ә моның өчен театр кассасыннан яки сайттан барысы да кертелгән опциялы билет алырга кирәк. Мондый төр билетлар 11 ноябрьдән сатыла башлый. Безнең бурыч спектакль, театрда бит спектакль гына булган икән, сәхнәдә спектакль бара икән. Без килгән кунакларга, үзебезнең тамашачыларыбызга төрле яклатып, шушындый уңайлыклар булдырырга һәм аларга үзебезнең кунакчылыклыбызны күрсәтергә тиеш. Ата-аналар килеп, үзләренең балаларын калдырып, үзләре спектакль карарга керә алалар. Шулай ук кунак бүлмәсендә эшлекле очрашулар, китап тәкъдим итү, туган көннәр, башка төрле бәйрәмнәр үткәрергә мөмкин. Әлеге чараның беренче чирканчыгын шагыйрә, популяр җырлар авторы Гөлүсә Шахбан "Сиңа атап яздым" яңа китабын тәкъдим итү чарасы белән башлады. Сызылып аткан таңга сәлам бирсин. Кем яктысын күзен күрәмен. Менә бәхет. Без мәндәрдә өлчәнми ул. Без татыган бәхет күләме. Без Тинчурин театр белән һәрвакыт дус мөнәсәбәттә яшәдек. Иң беренче минем китабымның иң беренче тәкъдим итү кичәсе менә шу кунак бүлмәсендә үтүе минем өчен әлбәттә инде чиксез зур шатлык. Киләчәктә әле бу проектның үсеше алдадыр дип өметләнәм. Сиңа атап яздым дип атала бу минем китабым. Кем кулына алып бу китапны укый һәм шуңа багышланган. Китап туенда Татарстанның атказанган артисты Закир Шахбан да катнашты. Гөлүсә Шахбан сүзләренә язылган җырлары белән кичәне тагын да ямьләде. Караңгылык басса тормышымны, нурлар булып үзем дисеңме, ярдәм итмәс инде дисәң әгәр,
уңайлы, жинак кына бүлмәдә киләчәктә Кәрим Тинчурин театры артистлары, әдәбият сәнгать әһелләре белән очрашулар, әдәби кичәләр уздыруда күздә тотыла. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Қоз өмәсе көзін қыш кіргенде көмәкләшіп эшләү чарасы. Қозанда қоз өмәсе үзәктәге Татар утары комплексында булды. Анда якын тирәдәге йортларда яшәүчеләр һәм туристлар алдында җыр биюләр белән чын театральләштерелгән тамаша узды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Гадәттәгечә Коз өмәсе бәйрәме көзнең иң салкын көннәрендә уздырыла. Бүгенге бәйрәм искәрмә түгел иде. Монда яшьләр өчен күп кенә мөмкинлекләр тудырылды. Алар биеделәр дә, җырладылар да. Ул мотор итеп аралашу, күңел ачу, үзеңне күрсәтүдә. Коз мамыгыннан мендәр, түшәк, ястыклар ясыйлар. Коз итен исә аш-су өчен бик теләп файдаланалар. Менә бу хурuf гадәтләребездән, татарларның хурuf гадәтләрен саклау. Бүгенге көндә дә ayırım rahmetimi әйтәсем килә. Зуфар Фадиевичка менә Коз өмәсе булмасын мы, Сабан туй булсынмы, төрле чаралар булсынмы, менә монда күлне дә саклау, андагы кышларны да саклау. Күпме тырышлыгы бар. Артистлар традицион татар костюмнарында чыгыш ясаган әлеге бәйрәмнең барлык этапларын коз ите белән бәлешләр пешерү рәвешендә тамамлап күрсәттеләр. Тамашачылар өчен исә чара биюләр һәм сыйлану белән тамамланды. Аларга кайнар чәй белән коймак тәкъдим ителде. Бәйрәмнең тагын бер үзенчәлеге коз канатлары. Коз өмәсеннән соң һәр өйдә әлеге канатлар күбәеп бара иде. Коз өмәсе нәрсә дигән сүз. Менә хәзер козлар суела, шушы козлардан каклаган козлар, коз бәлешләре пешерелә. Һәм инде менә балалар да шушы бәйрәмдә катнашкан, кыз балалар, ир балалар безнең татар гореф-гадәтләрен, йолаларын өйрәнәләр. Татар яшьләре коз өмәсен аеруча көтеп ала торган булган. Коз өмәсе бигрәк тә кызларга тансык булган. Өмәдән читтән калмас өчен алар бәбкәләре күп булган апаларга җәйдән үк сүз катып куйган. Бу гаиләгә охшарга, ярарга тырышканнар. На этом мероприятии я также проникся татарским праздником. Мне в целом очень понравилось. Несмотря на то, что это татарский праздник, были люди разных национальностей, которые тоже прониклись духом татарской традиции. Очень хорошая атмосфера, дружная, все люди веселятся. Интересная музыка, танцы, собралось много народу. Прикольно, мне понравилось очень. Мероприятие как-никак очень интересное, и ты можешь провести интересное здесь время. Здесь бесплатно кормят, дают горячий чай, когда холодно. Это показывает татарское гостеприимство. Кызлар ылкыган козларны көянтәгә асып чишмәгә су буена алып төшкән. Шул суда козларны юганнар. Гадәттә гармуннар тагып, кызлар белән бергә егетләр дә чишмәгә төшкән. Козларны юып кайтышка хуҗабикә коз маенда коймак, тәбикмән пешереп, чәй әзерләп көтеп торган. Кичке мәҗлес тамамлангач, йортта яшьләр уен оештыра торган булганнар. Кунак җыю, кунак сыйлау татар халкында гомер-гомергә дәрәҗәле гамәл саналган. Туганнарның, күршеләрнең, авылдашларның белән аралашып, ашка суга ирешеп яшәү тормышны тагын да ямьләндергән. Туганлык, бергәлек хисләре тәрбияләгән. Искәндәр Гыймалдинов, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шулар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау-сәламәт булыгыз.